Беренче гыйнвардан юл йөрү кагыйдәләрен бозган өчен штраф күләме арта. Һаумыгыз, эфирда интервью, студияла Гөлсемә Эштанова. Яңа елның яңа кагыйдәләре турында автоэксперт Хәлим Әйпов мәһиләшәбез. Һаумыгыз, Хәлим Гайсович. Хәлим Гайсович, шулай итеп 25 елның беренче гыйнварыннан яңа кагыйдәләр үткәсенә инде. Әйдәгез, водительләрнең һәм тамашачыларның исенә төшереп китәк, чөнки алар бик күп. Беренче январдан бик күп яңалыклар керде. Бұл штрафларга кагылган яңалыклар да бар. Монда ОСАГО страховкаһына кагылган яңалыклар да бар. Мына шуларды әйтеп киткәндә инде штрафларга кагылганда. Әгәр ОСАГО йөрһә кеше, штраф 700 сум ине. Хәзер 3000-дән 5000-гә хәтле. Байтакка арткан. Хәзер күп кеше ул кирәк дип уйлыйм. Хәзер күп кеше мына авария эшләгән вакытта, әгәр һин гаепле булмаһаң да, гаепле кешенең страховкаһы булмаһа, һин анан машинаңды эшләтер өчен, акча алыр өчен күпме су таша йөрергә туры киләсәк гаепле кешегә. Гаепле кеше инде ул теге йөрегез, алагыз дип страховкаһы булһа, ул вакытта страховая организация түләй һиңә. Бул барһа өчен дә әйбәт дип әйтергә кирәк. Ана шуның өчен штрафлар артуы мин моны ыңгай хәл дип карайм. Дисциплина шулай бит, водительләр өчен дә һәм башкалар өчен дә. Инде страховка булып, аны өйдә онытып калдырһаң, ул туры компьютер аша карый ала ГИБДД хезмәткәре. Ул вакытта штраф 500 сум ине, электә хәзер шул көнсе торып калды. Электрон формат юкмы? Электрон форматта бар страховка. Электрон форматта һин күрһәтә аласың. Хәзер күбеһе электрон формат менән страховкага йөри. Кагыз менән әгәр инде электрон форматта булса, кагызда күсереп алып йөртергә кирәк үзеңдә һәр вакыт. Кайсы бер урыннарда ГИБДД хезмәткәре туктаганда, кайсы урында бәйләнеш булмау мөмкин. Шунда сагардың күрһәттең, ул вакытта бигрәк әйбәт дип әйтергә кирәк. Әгәр инде юл йөрү кагыйдәләренә кагылган штрафларда әйтеп китергә кирәк, булар инде тизлекте арттырган өчен. Әгәр инде тизлекте 20 сакрымдан 40 сакрымга арттырһаң, элек штраф 500 сум ине, хәзер 750 сум. Тизлекте 40 сакрымдан 60 сакрымга арттырһаң, элек 1000-дән 1500-га ине, хәзер 2000-дән 2250 сумга хәтле күтәрелде. 60 сакрымдан 80 сакрымга хәтле тизлекте арттырһаң, бул 3000-дә алып 3750 сумга хәтле. Элек 2000 ине. Мына штрафлар бик күп артты. Әгәр инде 80 сакрымда күбрәк йөрһәң, 7500 штраф. Бул инде элек 5000 ине. 2 тапкырга арткан тиергән. 2 тапкырга артты. 1 тапкырга, 2 тапкырга, 2 тапкыр ярымга арткан штрафлар да бар. Мына элек кызылыкка чыгып киткәндә 1000 булса, хәзер 1500. Шул вакытта, шул 1 ел исендә кабатланса, бул 7500 сумга хәтле штраф кызылыкка 1 ел исендә 2 мәртәбә үтеп киткән. Ул кабатлар 1 ел исендә аңлатып китәм килә. Моны шулай аңларга кирәк, әгәр инде һез мына штраф юл йөрү кагыйдәһе бозган көндән түгел, шутлана башлай, һезгә постановление сыккан көндән алып. Штрафты алган көндән түгел. Штрафты алган көндән түгел, һәм штрафты түләгән көндән. Әгәр инде мына штрафты түләүгә килгәндә элек 500 сум штраф килһә, аның ярты хакын түләргә була торган 50% ташлама бар. 50% аны 20 көн исендә. Хәзер инде 75% түләргә кирәк, 20% кына скидка. Бул инде 30 көн исендә. Мин тагыла шуны аңлатып китәм килә бит. Аны һәр вакыт әйтеп киләм инде, мин барханала дип әйтергә кирәк. Юл йөрү кагыйдәһендә монда штрафлар 20 сакрымдан 40 сакрымга тизлекте арттырудан башлана бит. 20 сакрымга хәтле мына кайдадыр 60 сакрым торһа, күбе 80 сакрым менә йөри. Бул 80 сакрым менә йөрергә ярай дигән хут түгел. Бул 20 сакрымга хәтле штраф кына түләнмәй. Билдәләр куелмаһа, 60 сакрым кала яки авыл исендә населенный пункт дип әйтәйек. Инде ни населенный пунктта 90 сакрымдан башлана. Ул төрле машинага төрлесе. Кала исендә барханалар шулай йөрергә кирәк. Инде моны
60 сақырмен йөрергә тиеш урында ла барла 80 сақырмен йөри. Ул инде безгә рөхсәт ителә дип уйлыйлар. Бұл рөхсәт ителгән түгел. Бұл 20 сақырым штраф кына килмәй. Шуның өчен әгәр инде берәй үлемесләр авария булса, яки берәй зур шулай авариялар ниләр монда экспертиза тикшереп караһа, алар инде 20 сақырымга тизлегендә арттырганын исбат итсәләр, бұл инде юл йөрү кагыйдәһен булганның дигән һүз була. Бұл 20 сақырым нәмә өчен штраф һалынмай. Мона спидометрдың погрешность булырга мөмкин әйбит. Әгәр инде һинең автомобилеңдә бер төрле тәгәрмәс булырга тиеш булса, һин икенче төрле тәгәрмәс куйганда спидометр икенче төрле күрһәтә. Мона шундай теге погрешность булган өчен кайһы бер кешеләр теге ныкына күреп тә калмай вакытында дип әйтергә кирәк. Мона шуның өчен сыгарган тәкъдим түгел закон бу. Тагын инде үзгәрешләр бар штрафтарга кагылышлы. Үзгәрешләргә шуннан каршы як юлга сыккан 7000 ярым. Элек 5000 ине. Мана навстречный выезжаете бите я инде теге трамвайный юлына сыккан я була. Икенче тапкыр кабатланһа, монда лишение. Водитель танытмаһын алып калдылар. Әгәр водитель я обочинаны йөриләр, күп водительләр мана булда алар өчен кагыла дип әйтергә кирәк әйбит. Теге пробка торганда күбе обочинаны торган машиналарны урап үтергә тырышалар әйбит. Бұл инде 2000-дә 250 сумга хәзер штраф. Я инде организованный колонналар бара бит. Шуларның арасына кирип, шуларның арасында барсаң, я инде ярамаган жердән юлсыз атынан йөрһәң, шуның өчен әгәр инде Европротоколларга ла әзрәк үзгәрешләр кирде дип әйтергә кирәк. Европротокол төзегәндә әгәр инде икегездә бер-беренең мына кем ике кешенең аварияһы булды икән, монда яракатланган кеше булмаһа, яки инде ике генә автомобиль булса, теге гаепле кеше үзенең гаебен таныһа, монда инде Европротокол 400 сумга хәтле 400 сумга хәтле Европротокол төзергә була. Әгәр инде гаебен танымаһа, әйтмәһә 100 меңгә хәтле. Бик күп кенә штрафтар, күбеһе штрафтарның күләме үзгәргән, суммаһы арткан диергә була, шулай бит. Суммаһыларны артты һәм штрафларның да хакларының күтәрелде дип әйтергә кирәк. Шуга игътибарлы булырга кирәк. Вакытында уларны түләп барырга кирәк. Әле юл йөрү кагыйдәләренә тагыла үзгәрешләр кирергә тиеш була. Ул 1 мартта да үзгәрешләр, асагы үзгәрешләр кирергә тиеш була һәм инде водитель танытмаһын алыштыруга ла үзгәрешләр кирергә тиеш дигән. Әле узайтыламы ул автоматик рәвештә? Әле ул узайтыла. Әле инде моны 2024 елда водитель танытмаһының сорогысыга ул инде 27 елга хәтле йөри ала. Алдарак әгәрдә мөддәте сыккан булса танытманы. Аны алыштырырга вакыт, бул инде теге мәҗбүри түгел. Әгәр инде алыштырырга кирәк булса, хәзер аны алыштыруы тиз. Госуслуга аша язылаһың да, водитель комиссияһы үтәһең һәм барып алыштырганда ярты сагат вакыт кирәк. Әйткәндәй, шул ук электрон танытмага килгәндә. Электрон танытмалар әле электрон асагалар алар күптән кирде бит инде. Электрон танытмалар менән аны бар ул, әмма кешеләр күп аны кулланмайлар. Кагылга ышаныс көстөрәгә. Һәм әйтмешләй, кайдалар бәйләнеш булуы ихтимал, булмавы ла ихтимал. Ул вакытта инде электрон танытмаңда һин күрһәтә алмайһың. Тагыла бұл көндәрдә буран аркаһында республиканың күп кенә юлдары сикләү индерелде, кайберләре өлешләтә ябылды. Һәм әйдәгез тамашачыларыбызга, водительләргә һәм яүлеләргә бына ошондай караңгы мәлдә, буранлы мәлдә йөрү кагыйдәләрен искә төшереп үтәйек. Яүлеләргә кагылганда, мона бер 3 ел элек сыккан закон бар. Әгәр инде яүле яктыртылмаган урында, кала ситендә яки авыл ситендә йөрһә, аның булырга тиеш светоотражающий жилет кийгән булырга тиеш. Әгәр инде водитель юлда туктаһа, шул яктыртылмаган урында ясыгып теге тартуаларга булса, ял итәргә булса, әгәр тышка сыкканда, Нимәләр тикшерергә сыккан? Тәгәрмәсен алыштырырга кирәк булса,
2 кеше сыккан, 3 кеше сыккан, арын һәр берсендә лә буларга тиеш жилет, светоотражающий. Ә күбеһе уйлай, мана мин сыктым, юл ягына тормаһам, жилет киймәһәм дә була дип. Ул дөрес түгел. Һин юлдан сыгып обочинага торһаң да, ул вакытта жилет кийгән буларга тиеш. Бұл нәме өчен? Мана былтыр гына шул караңгы урыннарда барып 2000-дән артык Рәсәйдә кешеләр вафат булды. Хәзер фарларга килгәндә мана машиналар күп йөри. Хәзер дальний свет фар белән юлда почти йөрү булмай дип әйтергә кирәк. Шуның күбеһе якын ут менән йөриләр, бит ближний свет менән. Ул инде бер 25-50 метр күрһәтә. Шул вакытта шул ближний светка ләккә кеше килеп водитель күреп алса, ул вакытта бер касан туктап калмый, туктап өлгермәй. Бұл инде әгәр светоотражающий жилет киелгән булса, бұл 200-250 метрдан күренә. Бұл вакытта водительләр таный һәм инде күп гомерләрне коткарып калган шул жилет. Ә инде мана балалар хәзер мәктәпкә йөриләр, бит караңгы вакыт, хәзер каникуллардан сагалар әле яктырып, иртә яктырып өлгермәй, кис караңгы, Иртә төшә әле. Иртә төшә. Шуның өчен һәр бер балала булырга тиеш светоотражающий бер элемент. Я сумкаһындамы, я курткаһындамы, я хәзер мана итекләрендә, аякларында, ботинкаларында ла бар. Мана аныһы Мотлак кәрәк. Мотлак кәрәк, ул теге үзең өчен мотлак кәрәк дип әйтергә кирәк. Һәм инде мана буран вакытында юлга сыгырга бик тырышмаска кәрәк. Әгәр инде юлга сыккан булсагыз, теге телефоныгыз заряженный булырга тиеш, елай бер алырга, әгәр ерак юлга сыксагыз. Һәм инде карарга кәрәк погоданы. Һава торышы ничек була икәнен аны аңлаталар һәм юлга сыгырга сыкмаска икән һәр вакыт хәзер радионда, телевидениедә әйтәләр, моны юлга сыкмай торһагыз да була дип, ГИБДД хезмәткәрләре моны искәртеп тора. Шуны карап, теге бик инде нык кына кәрәк булмаһа дип әйттеләр. Әгәр инде юлда буранда батып калсагыз, яки буксовый тәгәдә бит, теге сыгып, ев китергә кирәкмәй автомобильдән. Шалтыратырга кирәк 112 телефонына, ул инде теге телефонда акча булмахла, 112-гә шалтыратырга бушка мөмкин. Хәзер кайбер автомобильләрнең үзләрендә лә бар. Үзләрендә лә бар. Сакыру сигналы. Шуның өчен теге 112-гә күп вакытта шалтыратырга мөмкин дип әйтергә кирәк. Шуның өчен теге автомобильдән сыгып, ев барырга тырышырга ярамай мына буран вакытында. Ул вакытта мына кешеләр сыгып китеп, алашып үлгән кешеләр дә була. Зур рәхмәт Хәрим Гайсович кәңәшләрегезгә. Тамашачыларыбызга һезнең кәңәшләрегез файдалы булгандыр. Автоэксперт Хәлим Әйповнан юл йөрү кагыйдәләрен искә төшердек. Юлларыгыз имен булсын, һау булыгыз.